Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Бакчачылар әрләннәр һөҗүм итә дип зарлана, кимерешчеләр нинди зыян китерергә мөмкин, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Бакча ширкәтләре республика грантыннан баш тарта. Алар көнкүреш калдыклары өчен чүплекне үзләре ясый башлаган. 49-15 йорты ишек алдында балалар мәйданында куркыныч материаллар. Проблеманы кем шишәр? Бакчачылар әрләннәр һөҗүм итә дип зарлана, кимерүчеләр тешлиләр, уңышны ашыйлар. Җәнлекләр тарафыннан булган агрессияга Ромашка, Йолдыз, Нектар, Шумыртлар ширкәтләрендә зарланучылар аеруча күп. Әрләннәр нинди зыян китерә, алар белән ничек көрәшергә? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Әлеге видеоны редакциягә Шумыртлар бакчачылары җибәрде. Кимерүчеләр участокларга ел сайын килә. Бакчачылар капкыннар куя башлаган. Белгечләр әйтүенчә, әрләннәр столбняк һәм кытыру чирен таратырга мөмкин. Эскрементларыннан тышкан бизгәгә йөктүрергә мөмкин. Они опасны не только тем, что уничтожают урожай, но могут быть действительно переносчиками некоторых заболеваний. Поэтому, конечно, с ними нужно бороться. Это в основном различные приманки ядовитые. Отучить, изгнать из территории очень тяжело, потому что они живут в норах, к норе сильно привязан. Шулпан бакчачылык ширкәтендә зыян күрүчеләр бар, кимерүчеләр яшелчәләрне ашый башлаган. Менә мин күчләрдә үзем күрдем ул ниләрне. Алар кумак дисәм кумак әрдән дә түгел алар, әллә нәрсә алар, әллә инде менә белмибез, ул безнеке түгел ул. Безнең андый нәрсә күргән юк иде узган ел. Анда өстә урамда бер мужик инде әле 60 штук, әллә 7 штук капканга эләктерде. Ә менә Ромашка бакчасында әрләрнең матурлыгына алданып, аңа каршы бернинди чарада күрмәгәннәр, дөрес ахырдан үкенгәннәр. Они очень красивые, такие рыжеватые. Глаза такие красивые, голубые. Я лично видела. Мне даже понравилось. Они вот все стригут, все. Вот стригут полностью. Йолдыз бакчачылык ширкәтендә җәнлекләр агрессия күрсәтә дип зарланалар. Әрләннәр гадәттә кешегә ташланмый, әмма бала тутыргач тешләргә мөмкиннәр. Бу очракта прививка ясатырга кирәк. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бакча ширкәтләре республика грантыннан баш тарта. Әлеге финанс ярдәме территорияләрдә көнкүреш калдыкларын ташлар өчен чүплекләр булдыруга юнәлтелгән иде. Бу максатларга республика бюджетыннан 3 миллион сумнан артык акча билгеләнгән. Программада 8 чаллы бакчачылык ширкәте җиңде, әмма хәзер алар бу ярдәмнән баш тарта. Ни өчен алдагы сюжетта? Гидротөзүче 2 ширкәтендә чүплек мәйданын үзләре ясаганнар. Дәүләт акчаларын көтәргә вакыт юк ди рәис. Мәйданны апрель айында ясап бетергәннәр. Дәүләт ярдәмен көтүчеләр әле дә контейнерларсыз. Мисал өчен бережокта әлегә бетон гына җәелгән. У нас ушло около 28 тысяч, сделали мы ее в середине апреля. За 2 недели. Так что мне не надо было ждать осени. До сих пор в садовых обществах еще не сделаны мусорные контейнера. Это же штрафы от экологической полиции, и айтишники штрафуют за мусор. Бакчачылар мәйданчыктан ҡәнәғәт, ширкәт территориясында чисто, шип аунап ятмый. Все устраивает. Все равно чисто, как бы никто нигде ничего не бросает. Все, если выходят, они выносят с собой мусор, выбрасывают. Нет такого ничего, бардака нет. Здесь закрыто, хоть и контейнеры большие, конечно, удобно. Дәүләт программасы буенча төзелгән смета кыйммәткәрәк тә чыга әле. Хәзер бакча ширкәтләре ассоциациясендә тотылмаган грант акчаларын юлларга юнәлтергә телиләр. Дорога на садовое товарищество «Энергетик» 900 метров. Это дорога по дамбе до садового общества «Бережок». И, значит, дорога, которая сняла бы все проблемы между гидростроителем 1 и Зарей. Это еще 900 метров вдоль ЖД путей. И еще одна проблема, которую нужно как можно быстрее решать, это клапан между рекой Камой и озерами. Он сейчас находится в аварийном состоянии. Его нужно в срочном порядке ремонтировать. Дөрес грант акчаларын үзең теләгән максатларга тотарга ярыймы, әлегә билгесез. Ассоциациядә чаллыга күп акча бүленгәнен дә белмиләр әле. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безне редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Роспотребнадзор агуланмасы өчен гөмбә җыю кагыйдәләрен искә төшерә. Киңәшләр ведомство сайтында урнаштырылган. Гөмбәне юллар, магистральләр, торак пунктлардан читтә җыярга кирәк. Урман ризыгын чиләк яки полиэтилен пакетларга түгел, үреп ясалган кәрзиннәргә генә җыярга киңәш ителә. Бу очракта алар озаграк сакланачак. Гөмбәне җыелган көнне үк эшкәртергә кирәк. Төрле гөмбәләрне үзара аралаштырмау хәерле. Продуктны цинкланган, ялтыравык йөгертелгән балчык савытта маринатларга яки тузларга ярамый. Гөмбәне 14 яшьтән өлкәнрәк сау сәламәт кешеләргә генә ашарга киңәш ителә. Ел сайын Россиядә 1000гә якын кеше гөмбә ашап агулана, шуларның 30га якыны үлә. Тимер төрткеләр, бетон блоклар, шүп-шар. Балалар уйнаган вакытта төрле җәрәхәтләр ала. Шул сәбәпле 49-15 йортында яшәүче ата-аналар сабыйларын бу мәйданга якын җибәрмәскә тырыша. Урында Мәрьям Файрушина булып кайтты. 49-15 ишек алдындагы мәйданда бетон блоклар, аларны 8 ел элек китергәннәр. Ул вакытта төрле мультфильм геройлары итеп буялган конструкциялар мәйданны бизәп торган. Хәзер исә аларны танырлык түгел, буяулары купкан, блоклар ишелә башлаган. У балаларга да ойын түгел ул. Просто стоит, место занимает дегендей. Аның пайдасы юк. Желательно здесь убрать бы их все. Они вообще никакой красоты не приносят, только для детей более опасные они. Их недавно вот эти дыры поделали, такие подростки. 49-нчы торак эксплуатация участогында бетон блокларның балалар өчен зыянлы булуы белән килешәләр. Аларны сүтәргә җыенган булганнар. Әмма бу эш озакка сузылган. Без сюжет төшергән арада бирегә техника килеп, иске блокларны төяп китте. Бетонные фигуры на детской площадке жилого дома 4915 сегодня будут вывезены. Рабочие приступили к демонтажу. Хәзер балалар мәйданчыгында куркыныч түгел, якын арада бирдә заманча уен элементлары урнаштырылырга тиеш. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Халык фронты активистлары балалар ял итүче лагерьларны тикшергән. Белгечләр Казанның берничә лагерында һәм Чаллының Бумажник, Крылатый, Звездный, Солнечный лагерьларын тикшергән. Кайберләрендә бәдрәфләр искергән, анда сабын һәм кагаз юк, корпусларда кеше күп, шкафлар юк. Спорт мәйданчыкларында да җитешсезлекләр бар, мөмкинлекләре чикле балалар өчен шартлар юк. Мониторинг нәтиҗәләре буенча Халык фронты активистлары август аенда түгәрәк өстәл оештырырга ниятли. Исегезгә төшерәм, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча 2018-2020 елларга җәйге балалар ял итә торган урыннарны модернизациялау кабул ителгән. Исемлектә 19 лагерь. 2018 елда төзекләндерү һәм төзү эшләре өчен 192 миллион сум акча бүленгән. Иртәгә 14 июльдә Мамадыш районы Жюри авылының Тырлау аланында Питрау җыйны фестивале була. Бу турыда Бөтендөнья татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр итә. Бәйрәмдә Башкортстан, Татарстан, Чиләбедән 35 керәшен фольклоры коллективлары, 60 меңнән артык кунак катнашуы көтелә. Быел Жюри авылында Питрау бәйрәме 19-нчы тапкыр уздырыла. Ат чабышы, конкурслар, әдәби-музыкаль композициясе, котлаулар, бүләкләр булачак. Питрау түгәрәк уены фольклор фестивале гала-концерты Питрау учагы көтелә. Тантаналы ачылыш кичке 6-да башланыр дип планлаштырылган. Төнге 1-дә Питрау фейерверка була. Көрәш тамамлангач, учак аркылы парлап сикерү уены башлана. Бәйрәм төнге 2-дә тәмамланачак. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән сау булашам. Алдагы елларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Сау булыгыз. Современные модели слуховых аппаратов в центре хорошего слуха «Радуга звуков». Телефон в Набережных Челнах 92 32 38. Львы и тигры в цирке Шапито. 14 июля на парковке Эссен, 65-й комплекс.